Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезнең белән мин Резида Саляхова. Бүгенге тапшыру Г хәрефенә башланган сүзләрдән тора. Әйдәгез башлыйк. Гавам гарәп теленнән кергән сүз. Гавам дип халык төркемен массаны атыйлар. Бер бичара улгучы гавамнан мән, хаслардан дәгелмән дип язган Таҗетдин Ялчыгыл. Гавам шулай ук гамсез, гафил, Аллаһ турында аз уйлаучы кешеләрдә. Мәсәлән, Җамал Валиди булай дип яза. Дин, әхлак өчен бер шәкел булу җәһәтеннән аның әһәмияте бигрәк милләтнең түбән гынсыры гавам өчендер. Һичбер милләт гавамсыз яши алмаячак. Шуның өчен дин милләт өчен заруридыр. Шушы ук мәгънәдә гавам зауыгы, ягъни түбән зауык дип, гавам җәми, ягъни тупас, кара халык дип әйтелә. Гызыр. Әлеге сүзнең ике мәгънәсе бар. Беренчесе сылтау, бер эшне эшләргә мөмкинлек бирмәүче сәбәп аклану. Мәсәлән, мәдрәсәи Мөхәммәдиянең эчке тәртип кагыйдәләрендә мондый юллар бар. Гызырсыз дәрестән калган шәкерт педагогик комиссияның карары буенча мәдрәсәдән чыгарылыр. Бу мәгънәдә гызыр күрсәтү акланырга тырышу дигән сүз. Ә гызыр була алмый, сәбәп була алмый дигән сүз була. Гызырның ешрак кулланыла торган мәгънәсе ялыну, инәлү, үтенеч, гафу. Ялварулы карашны гызырлы караш дип атарга мөмкин. Газиз кешем, синең өчен даим мин Худайдан шуны гызырлыйм. Гомерләрең булсын бәхетле дим, бәхеткәең булсын гомерле. Монысы Шамил Маннапов шигъри юллары. Гыйбадәтханә гарәпчә фарсыча. Табыну урыны, гыйбадәт кылу бинасын аңлата. Рус теленнән кергән термин храм татарча чыганакларда да очрый. Әмма храм сүзе фақат бинаны гына белдерә. Һәр диндә гыйбадәтханә үзенчә атала. Исламда мәчет, христианнарда собор, җәмигъ чиркәү, костел. Иудаизмда синагога һәм башкалар. Гимн сүзе грек теленнән. Данлыклаучы, тантаналы җыр дигәнне аңлата. Кайбер очракларда аны мөнәҗәт дип тә атарга мөмкин. Дөньяда иң борынгы гимн булып 1575 елларда язылган Голландия дәүләт гимны санала. Татарстан гимны көе Рөстәм Яхин музыкасы нигезендә иҗат ителгән. 2013 елда гимнның сүзләре кабул ителде. Текстка нигез итеп Рамазан Байтимиров шигыре алынды. Аны гимн итеп Гәрәй Рәхим эшкәрткән. Гимн татар һәм рус телләрендә башкарыла. Рус теленә тәрҗемәне Филипп Пираев эшләгән. Гүмбәз фарсыча гунбас сүзеннән. Аның гүмбәз сүзе белән охшаш булуына да игътибар итәргә кирәк. Әмма гүмбәз сүзенең тамыры бөтенләй башка. Ул Көнчыгыш Европаның күп кенә телләрендә очрый. Русча гунба буа болыты, венгр телендә гомб шар, гүмбәз сүзе русча свод мәгънәсендә дә йөри. Шәрык архитектурасында гүмбәз мәчет мәдрәсәләр төзелешендә генә түгел, кабер үстендәге һәйкәлләр, аксарайлар, хәтта мунча һәм базарлар төзелешендә дә киң кулланыла. Иерусалимда 691-692 елларда салынган Кыя гүмбәзе иң борынгы дини һәйкәлләрнең берсе, ләкин ул мәчет итеп салынмаган. Мөхәммәд пәйгамбәр, аңа Аллаһның сәламе ва рәхмәте булсын, 7 кат күккә шуннан ашкан. Кыя гүмбәзе моннан 5 гасыр элек Сөләйман кануни чорында реставрацияләнгән. Тапшыруыбызда бүген сезнең белән Гаяз Исхакый шәхсе турында сөйләшергә телим. Гаяз Исхакый милләтнең күренекле улы. Ул үз тормышын, шул исәптән иҗатын да татар халкының һәм гомумән төрки милләтләренең киләчәге өчен көрәшүгә багышлаган. Гаяз Исхакый 1878 елда Чистай өязе Яуширмә авылында туа. Авыл мәдрәсәсендә, аннан Чистайда, Казанда Күл буе мәдрәсәсендә, аннан татар укытучылар мәктәбендә укый. Аннан соң Орынбурдагы Хөсәйния мәдрәсәсендә укыта. Соңрак туган авылында мулла булып эшли. 1904 елда Гаяз Исхакый Казанга килә һәм шул чакта ул үз милләте өчен аеруча актив хезмәт куя башлый.
иҗтимагый сәяси хәрәкәтләрдә катнаша, Таң йолдызы газетасын оештыра. Гаяз Исхакыйны төрмәләргә ябалар, сөргенгә җибәрәләр. Октябрь революциясенә таба Исхакый өчен вәзгыять уңайлаша. Ул Мәскәү мөселман халкы комитеты рәисе итеп сайлана. Әмма 1919 елда Гаяз Исхакый чит илгә китергә һәм киләчәк тормышын ватаныннан еракта уздырырга мәҗбүр була. Шуңа карамастан, милләтнең иминлеге өчен көрәшне дәвам итә. Газета-журналлар чыгара, әдәби әсәрләр яза. Гаяз Исхакыйның әсәрләре милләт язмышы турында уйланулардан үсеп чыккан. Шунысы да игътибарга лаек. Аларда милләтне ярату көрәш аша түгел, ә кайгырту, наз, ихтирам аша күренә. Шундый әсәрләр арасыннан һәммәбезгә дә таныш Сөннәтче бабайны телгә алмый китү ярамас. Гаяз Исхакый үз иҗатында хатын-кыз мәсьәләсенә аерым урын бирә. Ул милләт язмышын, аның киләчәген дә хатын-кызга бәйләп карый. Кәләпүшче кыз, Теләнче кызы, Зөләйха әсәрләре нәкъ менә шушы мәсьәлә турында уйланулардан, фәлсәфи, этик эзләнүләрдән туган. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезгә Хозур ТВ каналы исеменнән Гаяз Исхакыйның Көз һәм Остазбикә әсәрләрен укырга киңәш итәм. Һәм шуның белән бүгенге тапшыруыбызны төгәллим дә. Әлеге чыгарылыш Адлер Тимергалинның Миллият сүзлегенә нигезләнеп җыелды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.